Xayrlı kеш. Bugün bik yaxşı bayram. Bugün bayram tatar землякlarının, Мәскәү татарларының, менә монда татарлар җыелганнар. Нижегородский, Рязанский, Казан татарлары, Крымский татарларны без чакырып алып килдек бүген. Бик яхшы бәйрәм. Менә бик яхшы фикер, бик яхшы идея ясарга бүген танцевальный партер. Менә ничек безнең яшьләр яхшы иттереп шунда бийләр, күңел ачалар. Ул бит алар не только күңел ачалар, алар үзара аралашалар, татарча аралашалар. Алар үзара дуслашалар. Менә монда күп кеше берсе белән таныша. Вот. Монда, конечно, бүген явка бик 100% түгел, где-то, наверное, 60%, да? Но барыбер концерт яхшы, бик күңелле үтә. Бу бик зур бәйрәм. Вот. Но менә бу концертлар алар Мәскәү татарларга бик кирәк. Бу концертлардан соң татарларның рух күтәрелә, кәеф күтәрелә. Татарлар бергәләштерәләр мондай концертлардан соң. Шуңар мондай концертлар бик, конечно, кирәк. Менә бик яхшы ул 5 сәгатьтә башланды. Мин уйлыйм 3 сәгать барыр ул. Менә монда күп танышлар берсе белән аралашалар. Шуңар яхшы кәефләр, тагын мондай күңел ача торган яхшы концертлар булсын алда. Без бүген монда присутствуем, штаб татар. Без бүген 380 кеше. 380, практически 1/3 часть танцевального партера – это штаб татар. Иң күзгә күренекле, иң матур, иң культурный, иң кыяфәтләре белән дә, гәүдәләре белән дә бөтен жактан килгән татарлар, ул безнең штаб татарлары. Алар бөтен татарлардан аерылып торалар. Шуңар без бүген монда поддержали этот концерт, Менә монда килдек без. Бик күңел ачып, биеп, и без монда туган задача тагын татарлар белән танышып, безнең штабның рекламасын ясарга инде. Без карагыз безнең сайтларны. Менә безнең бар сайтлар YouTube'та, штаб татар Москвы, очень просто набирается. Менә без проводим в честь туган көн Тукаев флешмоб. Ул бик кызык утачак, шуңар шунда катнашыгыз, анда зур күчтәнәчләр була, зур шундай презентлар була, поэтому карагыз безнең сайтта. Менә бүгенге концертны тоже безнең бүген оператор монда, карагыз YouTube'та и үзегез күрәсез. И бөтен татар нинди мероприятиялар Мәскәүдә үтә, барсы да алар безнең штабтан сайтында бар. Безнең бар Facebook, безнең бар Instagram. Без в татарском мире самая популярная безнең организация. Менә безнең Мәскәүдә 2000 активист бар. Безнең активистлар арасында 150 кешенең 10-12 тысяч подписчиков. Безнең 40-50 кешенең 30-40 мең подписчик. Шуңар безнең интернетта иң зур безнең продвижение. Без хотим, конечно, в татарском мире завоевать полностью весь интернет. Должен быть штаба татар Москвы.